Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студиядә Роза Хәбибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шау-шулы җинаять эшләре Актаныш районының экс-башлыгы һәм Татарстан Республикасы буенча ЗАГС идарәсенең элеккеге башлыгы нәрсәдә шикләнә? Ефәк юл 2024 ралли-марафонында җиңүчеләрне аэропортта каршы алдылар. КАМАЗ-мастер командасы нинди урыннар яулады? Бүген Чаллы шәһәр судында Татарстан Республикасы ЗАГС идарәсенең элеккеге башлыгына сак чарасын сайладылар. Гөлшат Нигъмәтуллина вәкаләтләрен арттыруда һәм мошенниклыкта шикләнелә. Җинаять эше агымдагы елның 17 июлендә кузгатылган. Безнең төшерү төркеме суд процессында булып кайтты. Предъявленное обвинение очень тяжелое обвинение. И мне трудно здесь сейчас говорить. Могу сказать, что в период моей работы и всей моей жизни работа и определяющим фактором моей деятельности. Судта Гөлшат Нигъмәтуллина күп сөйләште. Татарстанның ЗАГС идарәсенең элеккеге башлыгы үз командасы белән документларны цифрлаштыру, 13 миллионнан артык язма үткәрүе турында хәбәр итте. Болар барысы да ковид вакытында эшләнелгән. Тикшерү версиясе буенча, Нигъмәтуллина 2020 нче елда Татарстан Республикасы ЗАГС архивын цифрлаштырган өчен премия алган. В ходе предварительного следствия установлено, что в период с 10 ноября 2020 года по 18 декабря 2020 года Нигматуллина, Ахметзянов и Шарафутдинова дали незаконные указания своим сотрудникам, то есть начальникам районных отделов, передать им в наличной форме денежные средства, перечисленные на банковские карты в качестве единовременных выплат стимулирующего характера. Тикшерү версиясе буенча, ул ЗАГСның төрле территориаль бүлекләре башлыкларыннан акча алган. Зыянның күләме 6 миллион сумга кадәр тәшкил итәргә мөмкин. Гөлшат Нигъмәтуллина агымдагы елның уналтынчы июлендә кулга алынды. Шаһитләр аңа җинаять кылган зат итеп күрсәтүләре нигез булган. Хатын-кыз үз гаебен танымый. Ул вазыйфаи вәкаләтләрен арттыруда һәм мошенниклыкта шикләнелә. Ни один из этих свидетелей не говорит о том, что моя подзащитная им звонила, о чем-то говорила, о чем-то просила, или ей были какие-то деньги привезены. То есть моя подзащитная, ее фамилия называется только в связи с тем, что она являлась начальником ЗАГСа. Я готова предоставить все данные, все сведения, которые я знаю, которые мне известны, которые могут быть полезны для расследования данного дела. И я прошу уважаемый суд учесть то обстоятельство, что у меня на иждивении находится совершеннолетний сын 27 лет, который является инвалидом, инвалидом второй группы. Гаепләнүче сүзләренчә, ул даими карауга мохтаҗ. Нәтиҗәдә Татарстан Республикасы ЗАГС идарәсенең элеккеге башлыгын 5 сентябрьгә кадәр өй арестында җибәрү турында Карар кабул ителде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бүген шулай ук Чаллы шәһәр судында Энгель Фаттаховка сак чарасын озайттылар. Исегезгә төшерәбез, элеккеге мәгариф министры һәм Актаныш районының экс-башлыгы ришвәт алуда гаепләнә. Гаепләнүче нәрсә сораган, ул нәрсәдә гаепләнә, бу сорауларга җавап безнең алдагы материалда. Прошу изменить мне меру пресечения в виде заключения под стражу на домашний арест. Я считаю, тоже нет никаких оснований содержать меня под стражей. Судта Энгель Фаттахов сак чарасын өй арестына үзгәртүне сорады. Ир-ат сүзләренчә, аның гаиләсе, балалары, оныклары бар, шуңа күрә ул тикшерүдән качарга җыенмый. Үз чыгышын ул кәгазьдән укыды һәм күз яшьләрен тыя алмады. Я сам всю жизнь боролся за справедливость. Препятствовать следствию и суду я не собираюсь. Растоптано мое имя, моя честь. И сам хочу, чтобы это дело довели до конца, объективно расследовали. Моих интересах, чтобы следствие разобралось в сложившейся ситуации, и мое доброе имя, репутация были восстановлены. Тикшерү версиясе буенча Энгель Фаттахов Актаныш предприятиеләренең берсеннән ришвәт алган. Аның хезмәткәрләре муниципаль объектларда төзелеш подрядларын башкарган. Шулай ук аңа башка коммерсанттан ришвәт алуда гаепләнә. Тикшерүче СИЗОда сак астына алу рәвешендә сак чарасын озайтуны сорады. По уголовному делу не окончены следственные действия и, находясь на свободе, Фаттахов может оказать давление на свидетелей по уголовному делу. Прошу продлить ему срок содержания под стражей на 2 месяца, а всего до 4 месяцев 00 суток, то есть до 21 сентября 2024 года. Оснований для изменения ему меры пресечения в настоящее время не имеется. Яклау ягы Энгель Фаттаховның хәле начараюга сылтап, судтан сак чарасын өй арестына алыштыруны сорады. Будем обжаловать данное решение суда, данное постановление в апелляцию. Как он себя чувствует вообще вот само состояние? Ну, Энгель Навапович, конечно, чувствует себя подавленным, это по нему было видно. Он сегодня выступал, у него были искренние слезы, он, в общем, не понимает, почему такая ситуация получилась. Ну, в общем, вот так. Якларга шикаять белдерүгә 3 көн бирелә. Алилия Агатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. КАМАЗ мастер командасын аэропортта тантаналы рәвештә каршы алдылар. Самолет 16 сәгатьтә җиргә төште. Команданы туганнары һәм дуслары гына түгел, шулай ук журналистлар һәм шәһәр мэры Наил Мәһдиев тә каршы алды. Исегезгә төшерәбез, ралли-марафонның йөк зачетында Дмитрий Сотников экипажы җиңү яулады. Бу аның ефәк юл узышларында бишенче җиңүе һәм ралли-марафон тарихында рекорд. Көмешне Эдуард Николаев алды. Самолет инде җиргә төште, барсы да команданы түземсезлек белән көтә. Аерылышу озакка сузылмаса да, туганнарны һәм якыннары бик сагынганы сизелә. Каждая гонка для мамы испытание, и очень большое испытание. Тем более вы, наверное, в курсе, что у Андрея были неприятности, что он перевернулся. Ну, сказывается на мамином здоровье, ничего не поделаешь. Переживаем, болеем, любим, ждем, надеемся на дальнейшие победы. Һәм ниһаять, көтеп алынган мизгелләр килеп җитте. КАМАЗ мастер командасы кулларына лаеклы трофейлар тотып, көтү залына керә. Сегодняшняя победа, она, наверное, особенно ценна для нас, потому что сегодня, в день рождения команды, всего 36 лет назад, состоялось это мероприятие, когда учредили команду. И вот 36 лет команда шла вперед к высотам с маленькой заводской команды на кусочке площади в НТЦ. Вот Сергей Анатольевич сказал, что КАМАЗ, и он как генеральный директор гордится, что в городе Набережные Челны на КАМАЗе есть такая команда, а мы, челнинцы, гордимся, что в нашем городе, в столице автомобильной промышленности Российской Федерации, в Челнах, есть такая челнинская, татарстанская российская команда. Ефәк юлы ралли-марафонының 11 катлаулы этабы артта калды. Команда финишны тулы составта үтә алды. Все у нас получилось, слава богу, Аллага шөкер, как говорят, поэтому мы очень старались. В прошлом году мы титул отдали, но в этом году мы вернули Белого Тигра, первое место в команду КамАЗ-Мастер, где он должен быть. Поэтому мы очень, конечно же, счастливы, что у нас все сложилось, получилось. Самое главное, что все здоровы, что все доехали до финиша, все экипажи, никого в пустыне мы не оставили. Дмитрий Сотников өчен бу ефәк юлда бишенче җиңүе. Ул ралли-марафон тарихында рекорд куйган. Аның сүзләренчә, үзенең беренче булуын аңлау финиш майданын күргәч кенә килгән. Сложно было поверить в то, что получится, потому что вроде 4 победы уже есть, это пятая была, но с самого начала гонка не все получалось. Видели, что соперник очень сильно атакует. Борьба шла не только на трассе, механики готовились, также за кулисами были споры по времени, были всякие апелляции, протесты. Это все было за кадром, но вся команда сработала отлично. Гомумән алганда, КАМАЗ мастер командасы өчен бу җиңү ефәк юлда 11-нчесе булды. Алда зур булмаган ял һәм тагын тренировкалар һәм ярышлар көтә. Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән саубуллашам, исән сау булыгыз. Качественный турецкий текстиль из натуральных материалов. Низкие цены. Экономьте до 50%. Постельное белье, подушки, пледы, одеяла, наматрасники и многое другое. Набережные Челны, Мусы Джалиля, 55Б. ТЦ «Центральный ряд».